Ең мөһиме безгә нәрсә? Татар халкының битараф булмауы. Халыктан да бу стратегиядә кем инде карап бара, яңалыкларданбы, интернеттанбы, безнең сайт ашамы, газетлар аша, мин һәр вакытта да әйтәм инде, бу безнең өчен. Безнең өчен шуңа күрә мин дип сөйләшәм, без дип сөйләшәбез. Шушы вакыттан бирле инде безгә күп кенә тәкъдимнәр керә башладылар, шелтәләр дә әйтәләр, сүгеп тә карыйлар, шуңа күрә булай эшләргә кирәк, булай эшләргә кирәк. Без һәр вакытта зур рәхмәтебезне белдерәбез, чөнки әгәр дә халкыбыз битараф булмаса, һәрбер татар кешесе, һәрбер татар гаиләсе, оешмасы, район, шәһәр, өлкә үз тәкъдимнәре белән чыкса, без бу стратегияне дөресрәк кабул итербез. Чөнки без аны тагын әйтәм инде, отчетность өчен эшләмибез, без аны үзебез өчен эшлибез һәм эшлибез аны бушка. 16 январдан соң кайберләр әйтә башлаганнар, күпме акча түләгәннәр микән инде буларга, бөтен нәрсә әйтеп куйдык инде. Без бу эш өчен акча алмыйбыз, безнең хезмәт хакыбыз бар, шуңа күрә үз җаныбыз белән, үз йөрәгебез белән, үз рухыбыз белән язып халыкка тапшырабыз. Әлбәттә, менә шушындый җыеннарыбыз дин әһелләре белән берләп алып барганда, ул нәтиҗәсез калмас иншалла. Идел буе шушы безнең Болгар иле дә һәр вакытта да Коръән ахәннәре бер кайчанда туктамады. Нинди генә авыр вакытлар булмасын, безнең халык авырлыкны күрде, ачлыкны да күрде, шул ук вакытта корылыкны да, сугышын да, төрле афәтләрне дә күрде. Шул ук вакытта рәхәт вакытлары да булды. Аллаһның рәхмәте белән безнең халкыбыз, ата-бабаларыбыз бер кайчан да динебезне, иман нурын алар югалтмадылар, җуймадылар. Алар саклап безгә шушы мирасны китерделәр икән, бу безнең өчен Аллаһның бер рәхмәте. Ул дәвамлы. Инде менә үзебез күрәбез, хәзергесе вакытта безгә дәүләтнең менә бүген җыелган җыеныбызда да безнең шушындый мәсьәләгә без килеп җиткәнбез икән, дәүләт белән, халык белән берлектә, бу шулай ук безнең үз вакытында кылган дугалар, ата-бабаларыбыз йөрәк бәгырьләреннән чыгып, үзләренең җилекләреннән саркый каннарыннан үткәргән шушы шәхесләрнең дуасы кабул булганнан бер дәлил. Үзем бер гади мәдрәсәнең җитәкчесе буларак, үзебез горыф-гадәтләрне тургызырга тырышабыз. Шул ук галимнәрнең исемнәрен һәм дә шәҗәрәләр буенча булсынмы, шул ук безнең борынгыдан килгән тарикат әһелләренең исемнәрен тургызу, төрле укулар белән без авылларыбызны да сакларга тырышырга өндибез халыкны. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән киләчәктә бу нәтиҗәсез калмас, бергә эшләп, хәер фатиханы алып, дәвамлы итеп эшләргә насыйп әйләсен иде. Аллаһ Тәгалә хәерле сәгатьтә эшләребезне уңайласа иде. Рәхмәт сезләргә. Стратегияның язуның үз законнары бар. Шуңа күрә без аны шушы закон кануннары буенча язабыз. Ләкин әгәр дә без иң беренче стратегияны ныклап язып, проектлар белән җиткән булсак, без инде менә шулай очрашып, аны әле уртага салып сөйләшә алмый идек. Чөнки ул вакытта инде без үзебезнең төп фикерләрне, төп юнәлешләрне кертеп, халкыбызга үзләренең фикер бирергә, тәкъдим бирергә урыннарын калдырмый идек. Шуңа күрә менә шулай булгачтан без иң башта чыгабыз эскиз белән. Ләкин инде безнең бүгенге көндә 4 юнәлеш буенча аны без стратегиядә күрәбез. Эшчән үзәкләре ясалган, җыелган бергә һәм шулар буенча без эшлибез. Иң беренче без әйтәбез инде шушы эшләр буенча безнең Фәннәр академиясе, безнең Тарих институты, Әдәбият институты, безнең энциклопедия институты, бөтен яктан безнең галимнәр, безнең бөек шәхесләребез катнашып, бүгенге көндә шушы эшне алып бара. Мин гомер буе тарих өйрәнү, тарих укыту белән шөгыльләнәм. Һәм менә сүземне шундый сораудан башлыйсым килә. Әгәр дә без тарихка күз салабыз икән, аның белүе нәрсәгә кирәк? Ни өчен без тарихны белергә тиеш дигән сорауга ничек җавап бирергә мөмкин? Менә сез, минемчә, мондый сорауны куйганыгыз бардыр, ишеткәнегез дә бардыр, аның җавапларын да ишеткәнегез бардыр, алар бик таралган. Тарихны үткәндә булган хаталарны кабатламас өчен өйрәнергә кирәк дип әйтәләр кайвакыт. Һәм тагын бер шундый бер гыйбарә бар,
тарихны белмәгән халыкның киләчәге юк дип әйтәләр. Шушы сүзләрне кабатлыйлар да, кайвакыт аның мәгънәсен аңлап бетермиләр. Менә мәсәлән, беренчесен алсак, тарихта булган хаталарны кабатламас өчен тарихны өйрәнергә кирәк. Тарихта булган хаталарны кабатлап булмый. Яңа хаталар гына ясап була. Шуңа күрә монда мин шулай дип әйтәм, тарихны шуның өчен өйрәнергә кирәк. Шул тарихта булган хәлләрне белеп, тәҗрибә туплап, хәзерге көндә үз урыныңны, киләчәгеңне төзи алырлык хәлдә булсын өчен белергә кирәк. Менә шушы мәгънәдә без әйтәбез, тарихны белмәгән халык үз киләчәген төзи алмый дип. Ягъни без менә хәзер бүген шушындый хәлдә, әлбәттә үзебезнең тарихыбызга да әйләнеп кайтып, тарихыбызның тәҗрибәсен барлап, анда булган безнең җитешлекләребезне, хаталарыбызны аңлап, аларсыз да булмый тарих. Безнең зур, күп кырлы, шанлы тарихыбызны искә алсак, без шунысын күрербез. Татар халкының тарихы бай. Татар халкы тарихында төрле хәлләр булган, җиңүләр дә булган, югалтулар да булган. Ләкин шунысы әһәмиятле. Татар халкы тарихта тәҗрибә туплап, һәр вакытта да ниндидер яңа сүз тапкан, юл тапкан, үйшә алган. Һәм минемчә, менә хәзер без нәкъ менә шундыйрак бер хәлдә, шундый борылыш чорында яшибез. Әгәр дә без менә безнең моннан 150-200 ел элек булган хәлне искә төшерсәк, менә 19-нчы йөздә безнең зур галимнәребез татар милләтен оештырырга тырышкан, алга барырга тырышкан, мәгариф өлкәсендә аны алдынгы милләттәргә тырышкан. Беренче революция вакытын алсак, анда татар театрының оешуы, милли партияларның оешуы, зур шундый мәдәни күтәрелеш чоры бит инде ул. Үзенә күрә татар ренессансы дип әйтәләр ул чорны. Яки 1917-20 еллар чорны алсак, ничек безнең халык дәүләтчелек турында хыялланган, үзенең киләчәге турында уйланган һәм һичшиксез үз сүзен әйтә алган. Һәм менә хәзер без әйткәнемчә, яңадан шундыйрак бер борылыш чорында яшибез. Менә безнең өчен иң әһәмиятле куркыныч хәзерге көндә ул афәт дип әйтергә мин, ул глобализация. Үз йөзеңне югалту, милли йөзеңне югалту. Ниндидер бер массага әверелү. Шуңа күрә менә без шушындый хәлдә үзебезнең язмышыбызны кайгырта алмасак, һичшиксез бу безнең өчен бик зур җиңелү булачак. Җәмәгать, менә бу стратегия, минемчә, ул безнең өчен тагын бер сынау. Әгәр дә без шушы сынауны лаеклы тапшыра алсак, һичшиксез без үзебезне өлгергән, булган, оешкан бердәм милләт дип күрсәтә алачакбыз. Һәм иң әһәмиятлесе хәзерге көндә минемчә, менә шушы нәрсәне аңлап, һәрбер татарның күңеленә җиткерү бу фикерне. Бүгенге көндә безнең тирәбездә бик күп халыклар, республикалар яши. Алар гомергә татар халкыннан үрнәк алып яшәделәр. Мин дөрес әйтәм бит. Кайсы гына милләтне алсак та, алар барыбер татарга, Татарстанга карап яшәделәр. Әле менә бу безнең кылган менә шушы эшебез тормышка барып чыгармы, юкмы дип әле безне тирәяктан күзәтәчәкләр. Татар бу хәлдә нәрсә эшли алыр икән? Әле ул Россия күләмендә мондай документ Россиянең үзенеке булса, бу икенчесе аның Татарстанда туган әйбер. Һичшиксез мин ышанам, ышанган чакта гына әйберне тормышка ашырып була. Әгәр дә ышаныч юк икән, биредә утырган һәрбер кешенең күңелендә, йөрәгендә ышаныч юк икән, аны Васил Гайзов кына да, шул вакытта президент кына да эшли алмый. Ул бергә эшләнә торган эш. Иртән йокыбыздан торып, күзебезне ачып тәрәзәгә караганнан соң, бисмиллабызны әйткәннән соң, урамга чыкканнан соң, ничек кенә булса да милләткә бер кирәкле эш эшли алсам иде, исәнме дип беренче кеше белән күрешә алсам, киләчәктә минем балам шушы дәүләттә үзенең исеме белән, җисеме белән, милләте белән, дине белән яшәр дип без яшәргә тиешбез. Үсеш стратегиясенең
эскизларын укыганда, әлбәттә, анда бик кирәкле мәсьәләләр күтәрелә, сез аны карап чыккансыздыр. Ләкин моны бер җөмлә белән әйтеп була минемчә. Татар теленең исән калуының шарты, татар халкының исән калу шарты, ул әлбәттә иң беренче чиратта гаранты дип әйтелә. Иң беренче чиратта дәүләтчелек, милли дәүләтчелек һәм аның теле, мәдәнияте. Менә шу ике нәрсә булса, әлбәттә без исән калырбыз һәм алга таба юлны дәвам итәрбез. Әлбәттә монда өченче шарт итеп безнең ислам динен куеп була, ләкин инде безнең православ туганнар да бар бит. Шуңа күрә дин мәсьәләсе инде ул дигәннәр намус мәсьәләсе. Шуңа ул һәркемнең үзенең шәхси ише. Инде безнең татар халкы арасында атеистлар да бар, буддистлар да бар дигән сыман. Шуңа күрә мин теге динне иң төп шарт итеп куймас идем бу чиратта. Тел мәсьәләсенә килгәндә, менә милли университет турында да сүз бар анда, балалар бакчаларын арттыру турында да. Ләкин моны мәҗбүри итеп куярга кирәк. Чыннан да бит кеше тугач шунда университетка керми. Иң беренче безнең максат һәр татар баласы үз милли телендә бөтен фәннәрдән, предметлардан үз телендә укытырган башлангыч мәктәпләр кирәк. Бу табигый, бу совет вакытында шулай иде. Беркем дә ул хукукка кул салмады. Аннан соң әлбәттә менә ул турыда күп сүз булды инде. Мин үзем дә бик күп мәкаләләрдә яздым. Милли элитар мәктәп ачу. Казанда ул әлбәттә күптән булырга тиеш иде. Һәм һәр районда булмаса да берничә районга берләштерелгән шундый мәктәп-интернатлар. Казандагысын да бөтен Татарстаннан гына түгел, бөтен татар дөньясыннан иң талантлы балаларны җыеп, анда яшәтеп, шартлар тудырып, 3-4 тел белеп чыга торган мәктәп оештыру. Менә соңгы вакытта, Аллага шөкер, Минтимер ага Шәймиев бу мәсьәләгә үзенең күз уңын юнәлтте. Һәм инде без шанабыз, әлбәттә, Шәймиев үзе тотынгач, бу эш барып та чыгар дип. Чөнки менә совет вакытында башкортларның интернат мәктәбе бар иде бер. Ул бездә дә бар иде, но бездә ул үзенең ролен нитеп бетермәде, үтә. Менә хәзер ничә еллар үткәч без күрәбез, башкортның элитасы, аның бөтен төп җитәкче урыннарда халыкны әйдәп баручылар шушы мәктәп-интернаттан чыккан. Мәктәп-интернат ул теге ятим балаларның мәктәп-интернаты түгел иде, әмма бөтен Башкортстаннан җыеп иң талантлы башкорт балаларын укыта торган мәктәп иде. Һәм алар әлбәттә алданрак аякны кинеп куйганнар, миңа калса. Башлангыч билим дигәндә, бу турыда ул әлбәттә минем генә фикер түгел. Мәсәлән, Әмирхан Енекинең, безнең бийек татар язучысының 110 еллыгы була, аның 12 февральдә Камал театрында. Шулай ук Минтимер Шәймиевнең тәкъдиме белән мин аның сценарийсын яздым һәм Әмирхан Енекинең әсәрләрен яңадан карап чыгара туры килде. Ул да шулай ди. Чөнки бу безнең тарихтан күренә. Менә сезнең күбегез беләдер, Хөсәйновлар дигән татар байлары булган. Оренбургдан чыккан, Каргалы авылында үскән зур авыл бар инде Оренбург янында. Әхмәт Хөсәйнов, Гани Хөсәйнов, Мәхмүд Хөсәйновлар. Әхмәт Хөсәйновның васияте билгеле. Ул бик күп акча калдыра, аның мәдрәсәләр төзүләре, мәчетләр төзүләре турында инде мин сүз әйтмим дә, чөнки ул билгеле фактлар. Ул бик күп сарыф итә үзенең капиталыннан, миллионер. Васиятендә бер кызык сүз бар. Менә чит илгә җибәрергә ул татар балаларын чит илгә җибәрергә махсус васиятендә махсус шундый сума белә. Ләкин бер шарт белән 4-5 сыйныфны татар телендә укыган булса гына ди. Чөнки ана сөте белән кергән тел, ана сөте белән кергән мәдәният ул бер вакытта да чыкмый. Ул үлгәнче синең белән. Саннарны бозып зылы миңә, соңгы сынау, соңгы иң bir yılırık bulup tuklанырбыз, yazgı taşkın bulup kuzgalırбыз, biz birge deyip, birge, inge, in. Хәзер әйтергә була инде соңгы 27 ел күләмендә Бөтен дөнья татар конгрессы
Ресей күләмендә, дөнья күләмендә татар халкын берләштерү турында зур эшләр алып барыла. Шуңа күрә безнең конгресс төп мөнәсәбәте буенча хактан да бөтен дөньядагы татарларны берләштерү. Ресей күләмендә без 5 миллионда 300 мең татар яшибез. Аның 2 миллионы яши Татарстанда, 1 миллион артык яши Башкортстанда һәм бүтән өлкәләрдә. Дөнья күләмендә без әйтәбез инде без 10 миллионнан әзрәк дип. Шуңа күрә без бөтен илдә дә торабыз, алар төрле форматлар белән бергә оешылганнар һәм бергә эшне алып барабыз. Шул вакытта күп кенә сораулар туры килә, эшләр буенча, тел турында, милләт турында, бердәмлек турында, ярдәм турында. Хактан да менә бу 24 сентябрьдә безнең президентыбызның шундый безгә рәминде бу стратегия кирип китергә мөмкинлек бирде. Һәм без бу стратегияны башлап кирип киткәндә иң беренче тарихи мисал дип алганда алабыз инде үзебезнең 100 еллыкны. Безнең берничә ел элек президентыбызның указы нигезендә Татарстан хәзер үзенең 100 еллыгына әзерләнә башлады. Хактан да ул 2020 елда булачак. Без хәзер инде финишның турлыгында. Һәм Татарстан кемнәр белән эшли, кемнәр белән дус, без үзебезнең иштән дә һәм тыштан да чакырабыз инде барыбызны да әйдәгез әле бергәләшеп Татарстанның 100 еллыгына Татарстан өчен нәрсә эшләдем дигән лозунг белән без инде шундый тәкъдим белән чыктык һәм шуның өстеннән эшлибез. Шул вакытта безнең тарих 100 еллык белән бетмәй. Менә безнең 15 июнь көнне Изге Болгар җыенда без үткәрәбез Изге Болгар җыены. Анда ел сайын безнең 1000 елдан артык ислам кабул ителгән изге җирдә җыелып, дин әһелләре белән, татарлар белән, бүтән өлкәләрдән килгән безнең милләттәшләр белән зур горурлык белән әйтәбез. 1000 елдан артык дип. Шуңа күрә тарихны әйләнеп карасак, бүтән якны да менә миңа хәтле чыгыш ясаучылар да аның турында әйттеләр. Ләкин инде менә үзебезнең фикерне аңлар өчен соңгы 100 елны алсак та, шушы соңгы 100 ел эчендә Татарстанның ничек барганын, кайда барганын бөтен нәрсәне аңларга була. Менә бу 100 еллык тарих безнең нык күрсәтә. Чөнки бу соңгы 30-35 ел эчендә безнең нык миграционный политика да үзгәрде, мөмкинлек тә үзгәрде, дөньяда икенче була башлады, технологиядә өченче bütün яклап безгә зур мөмкинлекләр бирә башлады. Шуңа күрә безнең кара вакытта әйтәләр инде фикерләр буенча, тәкъдимнәр буенча, менә глобализация дибез, интернет дибез, алга барулар дибез. Әгәр дә аңа каршылык тотышты. Монда каршылык турында сүз дә юк. Әгәр дә без 10 миллионнан артык әзрәк халык икән, дөнья күләмендә берничә миллиард тора, безне таптап китәләр дә берәр алмый. Шуңа күрә безгә менә ничек итәргә, менәге бүгенге таләпләрдән, бүгенге мөмкинлекләрдән без халкыбызны саклап калып бергә барырга, алар белән интегрировать итәргә. Шуңа күрә менә бу төп сорауларның стратегиядә баралачак. Әйтәсем кирәк инде, әгәр дә без менә мин башта әйттем проект турында, стратегияны аңлату үз законнары буенча ул бәләкәй авыррак, чөнки безнең һәрбер әйткән теләк балалар бакчасымы, мәктәпме, клубмы, китаплармы, кинолармы, бөтен нәрсә ул стратегияның үзенә керми, ул аның керә юл карталарына. Шуңа күрә без әйтәбез инде кара вакытка безгә ул кадәр стратегия язып торның кирәге юк, ул 2 биттә, 3 биттә, 5 биттә була алып дип. Ансы да дөрес. Ләкин әгәр дә без 2-3 битлек стратегия белән чыксак, аңлата башласак, әйтерләр без монда бер нәрсә күрмәдек, бер нәрсә дә аңламадык, аңлатыгыз дип. Шуңа күрә инде менә безнең бүген эшләгән төркемнәр, алар стратегияны һәм юл картасын икесен бергә алып баралар. Шул вакытта гына аңлап бара, безнең соннар белән, даталар белән кем җаваплы, кайдан нәрсә барганны һәм безгә нинди юнәлешләр иң мөһим булыр. Шуңа күрә менә без әйтәбез инде халыктан да бөтен республика, һәрбер муниципаль районнар, безнең җитәкчеләр хәзер 100 еллыкка нык әзерләнәләр. Менә бу безнең логотип. Хәзер без игълан иттек инде. Һәрбер Татарстанда үзенең товарын чыгара торган эшмәкәрләргә без бу логотипны үзләренең товарларына беркетергә рөхсәт бирдек. Сыйфаты алар ягыннан контроль. Һәм шуңа күрә бу логотипны без инде главаларга да биреп, министрлыкларга биреп, уйлыйбыз инде февраль-март айларында
безнең алдынгы эшмәкәрләр авыл хуҗалыгы буенча мол, промышленность буенча бүтән нәрсәме без үзебезнең товарларда шушы логотипны күрә башласа, безнең продукция бөтен Россия буенча һәм чит илләргә тарала. Мәсәлән, шул ук майонезмы, козылыкмы, шикәр кымымы Владивостокка барып кешеләр сатып ала башласа, шушы логотипны күрсә, о, карагыз әле, монда татарлар тагын үзләренең 100 еллыгын, үзләренең продукциясына күрсәтеп, безгә дә игълан итәләр дип, безнең өчен халыктан да тарихи горурлык тудырыр идек. Шуңа күрә без эшкә кирештек. Һәм безнең инде стратегия шушы 100 еллык белән бердән бара. Һәм менә әйтәсем кирәк, хәзер күрерсез инде, без төрле вариантлар уйлап карадык. Ничек итеп инде үзебезнең күңел кылларын чирттереп алырга беренчедән, икенчедән бәләкәне ачулык тудырырга, өченчедән үзем шушы сорауга җавап бирер өчен теге җөмлә дип әйттек инде. Һәм төрле вариантлардагы менә бу җөмләне biz bugün cümlesi edip kırttık da biz her birimizge aytабыз инде kim min tatar bulmağaç. Kim min. Şuna göre bu halktan da iyin tüp soruların birisi biz şuna cevap berge tiyişiz. Eğer de min tatar diye aytam iken mana ortağıda söz kibek tatar buluşun nerse? Tatarlar bizning Tatarstanda yaşay, Kamchatkada yaşay, Kaliningradda yaşay, Avstraliyada yaşay, Amerikada yaşay. Şuna göre bizning tüp münasebet bu strateji bütün Tatarlar içinde birleştiriu dokumenti. Tatarlar arasında İslam dininde var, Praslav dininde var, ateistlar var, bütünler var. Şuna göre biz dinni siz dürüst ayttınız. Mında algarak çıkarsak da biz her bir dinli kişiге, dinin formasına karamasan da Tatarlıkны saqlap kaldırga mümkünlük beremiz. Tel degende kimdir Tatarcha o'qiy bile, сөйләшә bile, fikir yurta bile, motor etib jırlay, сөйли, yaza bile, kimdir ipituz tiresindagina qolgan. Agar da biz aytamiz ekan tatar tili tatar bo'lish uchun eng muhim desak, biz alар bilan narsa ishlaymiz. Shunga ko'ra biz aytamiz eng birinchi ruh. Biz bunda eng birinchi aytamiz, biz birlashishga tiyishmiz. Şuna eğer de biz Rusya ko'lamida aytamiz ekan 5 milyonda 300 ming tatar kishisi deb biz bugungi kunda o'zimiz uchun ayda güzel biligari kim tatarcha bile bilmay yozami yozmay deb biz anday antiterivni yoslamaymiz. Lekin ol bizga kerak. Biz qo'yda boramiz. So'nggi 5 yil ichida, 10 yil ichida, 25 yil ichida. Mana agar da hozir o'ylab ketsak, endi shu so'rovga mening aytasim kerak. Ol haqdan da obyektiv ham durust. Şu biz balakay chog'imda mana aytdim 86% xalq avulda yashagan deb biz balakay chog'imda avul yigitlari bizga shahardan qaytarib qo'ya turganlari bizning nilarning yoshdoshlarini ular shaharda tug'ib o'sganlar tatarcha jo'nni boshqa bilmaylar joyga kanikulga qaytarib qo'ya turganlari iyun boshida Sabantoyga avgust olib keta turganlari biz avul moyillari qizlari shu 2 oy ichida ularni tatar bolalari itib сөйләштерib fikir yutib, yazdırtıp, qaytarıp jibere turgan yo'q. Ol şulay buldu. Bugün andi praktika yo'q. Şehirden qaytib qo'yanlar bolalarni, ikonadan qaytarsak, abilar barsa da ular bilan urusha söylashib o'tirarlar. Şuna göre mene 35-30-40 yil o'tgan praktika bugün ishlamay. Alaytib bolalarni yosh vaqtida yarana qaytarlar deb bo'lmay. Biz şuna qara ko'plab endi uyushtirib boshladik lagerlarni yoshlar arasında, bolalar arasında. Şuna göre bunday endi tüp münasebet kelib chiqadi bizni volontyorlar, tarbiyachilar bütün narsa bir-ikki taqir urus so'zini aytasan ekan, ana rast tutib ollar da tortib bütün jumlani anar urusga aylantiradi. Şuna göre bunda bik naq bizning tigi ustaliklari bor, bilishlari bor, bütün narsalar. Şuna göre aytasim kerak, mana bu sonlarni bilib, yuranu bizning uchun bik kerak. Agar da biz bir-birimizni anglab, birdan bo'lsak, o vaqtda bizning turmushimiz tog'inda zo'rroq millat bo'lashaq, uzulaşaq. Mana biz to'ylarda yuribmiz endi, yoshlar muhabbatli bir-birisiga ko'zlariga qarab turarlar da, shunday motor etib tilaklar aytamiz. Tigi turmush ko'rgan opalar, abzallar aytdi, agar da oilangiz uzoq, baxtli bo'lsa, siz yoshlar bir-birimizga qarab o'tirmag'iz, ani bilan uzoqli baxtli bo'lmaydi. Siz bir yo'nalishda qarag'iz deb. Agar da bir yo'nalishda qarasang,
anglada bola, muhabbette bola, işte bola, ailede bola, bağlılarda, ihtiramda, bütün derste şuna göre şunun bile varga gerek. Mene biz aytamiz endi halktan da bu bizning strategiya bugünkü günden 16 yanvardan başlap biz bunu aytamiz endi bu birleştiru deb. Bunu kabul etkendan so'ng mene tugul kabul etdik de anları qarabız. Belki birleştiririz, belki birleşmemiz deb yo'q alay tugul. Biz endi 16 yanvardan beri Tatar halkına, Tatar milletine şunu bilan chiqib biz aytamiz birdam. Şuna göre bizge təqdim kerak, bizge şiltə kerak, bizge so'ngundan qabul etkergəçdən birgelep bunu turmushga oshirishga to'g'ri keladi. Şuna göre biz aytamiz endi biz ham men maqsad Tatar milliy o'zangini o'stirish, Tatarlarning milliy xo'jalari qatlamini bulduru. Halktan da mana necha ketib endi o'zingni Tatarni shu aytgan birinchi sloganga javob berish uchun ong kerak, o'zangim deb biz endi ong. Agarda biz shuni o'zimizning ongimiz, yuragimiz aşağı o'tkazmasak, bizga buni anglov bek og'ir bo'lacak. Shunga ko'ra Tatar xalqi har vaqtda da bilimli bo'lgan, g'olimli bo'lgan, ishlikli bo'lgan, ongli bo'lgan deb aytamiz endi. Shunga ko'ra o'zangni agarda biz mana shuni bilan boy bo'lsak, o'sha chog'da biz qaraganda yengilroq. Şol vaqtda aytamiz endi milliy kerak deb. Agarda biz bir vaqtda da yorliq xalq bo'lmadik. Bizning eng og'ir vaqtlar bo'lganda da biz bunda tege ochdan o'lmaymiz deb, o'zimizning qo'limiz bor, ishimiz bor, mumkinligimiz bor deb biz chiqib ketganlar, biz Finlandiyaga da ketganmiz, Astraxanga da ketganmiz, Sibirga da ketganmiz, chunki bizning ishlab tomoqni to'ydirib bulluq bilan yashashga kelgan. Shunga ko'ra biz aytamiz endi mana bu ikki bir bo'lganda bizani uyushtirib, anglab, olg'a borishga vaqtda mumkinlik yetadi. Hem prinsiplar deganda endi biz aytamiz, bu bizning strategiyani yozamiz endi 2050-yilga qadar ham ish etap bo'yicha. Birdam sotio-madaniy tiralik bo'ldirib, bu 20-yil, bu bizning endi eng qisqa vaqt, nega uchun 20 deb aytamiz? Chunki bizning Tataristonning 100 yilligi mana shu ruh bilan anglov bo'yicha, g'ururlik bo'yicha, birdamlik bo'yicha biz endi birinchi etapni bek motorlab, vaqtdan da millatlik ishini saqlash uchun, uni olg'a borish uchun birdamlik o'targa tegishmiz. Ikkinchisi endi 2030-yilga bizdan aytamiz Tatar turmushini zamoncha dangallashtiruv. Mana bugungi kunda zamoncha deganda biz endi hozir mana ishmakarlikda aytalar endi agarda sen bugun otlab qana borsang, so'ngga qolasың. Bugungi kunda vaqtda borishing bilakagina yugurga da kerak endi deb. Shunga ko'ra mana biz aytamiz endi bu hali olda 11 yil 11 yil endi hali bir qaraganda tege 5 letkalar bo'lganda 2-5 yildan ortiq, ikkinchi qaraganda bugungi texnologiyalar bo'yicha ul tez o'tatirgan so'roq, lekin shu orada biz mana yangi shartlardan zamoncha shartlar bilan kirib, o'zimizlarning ishlarini anglab, hamani o'zimizning ovulgami, mahallagami, shahargami, oilagami qo'ya bilarga tegishmiz. Ham Tatar millatining tuturuqli o'sishine erishu 50-yil. Xalqdan da endi bu 30 yildan ortiq, bu bir pokoleniyadan, bir buvindan ortiq. Shunga ko'ra biz aytamiz, bu vaqt bizga yetashak, shu o'zimizning mana strategiyani turmushga oshiruv ishlari bo'yicha. Shu vaqtda biz aytamiz, strategiya ultra organizm mana 16-yanvarda birinchi tilaklar bo'lganda ham bugunga qaraganda biz o'zimizning bu eskizda da qo'y birayberlarni o'zgartdik. Lekin mana bugungi kunda tuzilgan ishchiyan gruppalar, ular butun bo'lgan taqdimlarini shu eskiz o'sha strategiya yozganda qarab boralar. Mana hali kech bilan men O'zbekistondan zo'r taqdimlar oldim. Shunga ko'ra butun yoqdan kelganlar, ham biz ularni qo'plab ishchiyan gruppalarga berib, har birisini qaraymiz, har birisini tekshiramiz. Har bir aytgan aqlli, kerakli shu ishchiyan gruppalar qaror bo'yicha so'zlarni, taqdimlarini kiritirga tirishamiz. Bizning zakonimiz bor, ikki davlat tili turida. Biz onun bo'yicha hozir naqlab ishlay boshladik. O yurtlardagi tablichkalar bo'yicha da, сөйләшү bo'yicha da, yozib boruv bo'yicha, olib boruvlar, anda zakon bo'yicha butun narsa yozilgan. Xalqdan da biz uni 100% bizning Tataristonda turmushga oshirib o'tayashakmiz. Shunga ko'ra har birimizdan da o'zimizning ishlar bo'larga tegish, to'liq grantlar deymizmi, maktablar biz bolalar bog'chalari, madaniyatlar, kitoblar deymizmi, multfilmlarmi, kinolarmi borsida Tatar xalqi uchun bo'larga tegish. Tatar tili respublikada, bizning respublikada ul davlat tili. Bizning o'ris tili ham Tatar tili bizning respublikada ul davlat tillari. Shunga ko'ra biz o'nglaymiz. Agarda biz respublikadan chiqamiz ekan, bizning buyuk Rossiyaning o'z zakoni bor, millatliklar bo'yicha. Shunga ko'ra biz xalq soni bo'yicha ikkinchi millat Rossiya ko'lamida.
Шуңа күрә без үзебезнең теләкләребезне әйтәбез. Бәйрәмнәр һәм йолалар. Минем өчен бер караганда зур горурлык, икенче караганда ят, менә безнең милли бәйрәмебез бар Сабантуй. Без аны бүгенге көндә шундый нык итеп күтәрдек һәм кайда без беренче барабыз, Камчаткагамы, Калининградкамы, Астрахангамы, Италиягамы, Лондонгамы, бүтән җиргәме, безгә әйтәләр, татарларны, без сезнең Сабантуйны беләбез. Без сезнең Сабантуйда балдык. Сездән дә шундый матур итеп бәйрәм итә беләсез ди. Икенче караганда, bütün халык горурлана, без татарлар Сабантуйны сүгә башладык. Сабантуйдан башка бер нәрсә дә сез белмисез инде дип. Бу безнең милли бәйрәм. Аның белән горурланырга кирәк. Әгәр дә безнең өлкәләрдә, районнарда, авылларда Сабантуйларны дөрес үткәрмиләр икән, ул яшь җитәкчеләргә әйтергә кирәк, Сабантуй бит апай алай булмый, болайрак була дип. Шуңа күрә менә инде без быел шушы Сабантуйларны үткәрү буенча республика күләмендә хәзер хөкүмәт ягыннан карар кабул итәбез. Нәрсә ул Сабантуй, Сабантуйда нәрсәләр булырга тиеш, ничек үткәрергә тиеш. Ул теге bütün кирәкле әйберләр булырга тиеш. Калганын син үзең инде карыйсың. Вактан да Сабантуй милләт өчен ул татар халкының бер бәйрәм булмаган Сабантуй гына. Елга бер тапкыр җыелып, bütün Советлар Союзыннан халык җыелып, туганнары, сабакташлары, авылдашлары бөтенесе күрешеп, зур бәхет булып, менә очрашуга шулай үткәрә белгәннәр. Шуңа күрә без әйтәбез инде бәйрәмнәр һәм йолалар аша. Бу безнең 5нче очрашу булса да, biz bütün стратегияның эскизен татарча күрсәтеп, мин татарча чыгыш ясыйм, безнең җитәкчеләр дә чыгыш ясадылар. Нурлатта булганда безнең Роберт Авимендоле чыкты да әйтте. Татар халкы бүгенгә хәтле стратегияны уртага салып сөйләшмәгән икән әле ди. Әгәр дә сөйләшкән булса, стратегияны татарча тәрҗемә итерләр иде. Тәрҗемә итмәгәчтән бу без моны аңламаганбыз ди. Шуңа күрә менә без әйтәбез инде теге даирәсен киңәйтү дигәндә шул вакытта 15 февральдән без өлкәләргә чыкканда минем өчен зур сорау. Чит өлкәләрдәге килгән активка татарларга мин бу эскизны нинди телдә тәкъдим итәргә тиеш? Татар телендәме, урыс телендәме, кушыпмы, былай итепме? Шуңа күрә без әйтәбез, киңәйтү мөмкинлекләре булачак. Шуңа күрә менә без өлкәләргә барганда, мин үзебезнең милләттәшләр белән очрашканда күбесенчә татарча сөйлим. Алар кайберләре әйтәләр дә, без аңламасак та ди, менә сезнең татарча сөйләшүегезгә ди, теге рухланып, тыңлап байып утырабыз ди. Шуңа күрә аннары аңлатырсыз инде бетеп яра, аннары аңлатырмы, әйдәгез баста сөйләшик дип. Шуңа күрә безнең җыелышларымы, очрашуларымы, бәйрәмләрме, деловой форумнармы, bütün нәрсәдә безнең татарча мөмкинлекләрне бирү. Безнең президентыбыз аның өстеннән хәзер нык күзәтү тора. Безнең ноябрьдә зур очрашу булганда безнең эшмәкәрләр белән читтән килгән без җитәкчебез чыкты да әйтте, исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр, монда килүегез өчен бик шатбыз. Хәзер мин үземнең проектны күрсәтер идем дә, залда кайберләре татарча белми, шуңа күрә проектны урысча укым дигәне, президент әйтте, алай булмый инде егет, давай татарча укый дигәне. Ну татарча уку бик авыр булды. Шуңа күрә аңа да карамастан тырышып укыды. Шуңа күрә менә без әйтәбез инде, менә шу очрашулар, чыгыш ясаулар бергәләп менә шундый форумнар үткәрү, халыктан да телне бәләкенә шомарту, өйрәнү, горурлык, белмәгәндә бәләкәгенә оятта тудырырга тиеш. Шуңа күрә без хәзер инде күбесенчә үзебезнең автономия җитәкчеләренә әйтәбез, безнең президентыбыз алай әйткәчтән, без дә хәзер сездән шулай таләп итәбез, белмәгәннәрегез әйдә өйрәнегез дип. Шуңа күрә андый бурычлар тора, андый киңәйтү мөмкинлекләре булырга тиеш. Туган телләрен үзләштермәгән кешеләргә тарихи мәдәни мирас белән тирәнтен танышу шартлар тудыру. Без әйтәбез инде теге өйрәнгән дип әйтеп булмый бит инде. Безнең ана теле программасы бар. Бүгенге көндә 10 мең кеше интернетка кереп, шушы курс аша укый ала. Китапларыбыз бар, интернет аудио ниләр бар. Хәзер инде безнең телевидение буенча, балалар программасы шаяннар буенча һәр вакытта да алып барабыз. Шуңа күрә теләгән кеше бүгенге көндә андый мөмкинлекләрен таба ала. Менә без бит инде үзебезнең Татарстанда әле 1 елдан артык кына вагызларны татарча укый башладык. Безнең 16 январда бөек шәхсебез Илһам абый вафат булды. Һәм 18 январда без аны Мәрҗани мәчетендә алып килеп, дуга кылган вакытта анда җомга намазы иде.
мындай урамда теге безнең динамиклар аша шундый матур итеп безнең имам хәзрәт вагаз укый, халык туктап туристлар басып тора. Шуңа күрә бу хактан да зур горурлык, зур мөмкинлек һәм ул Татарстанда гына түгел, бүтән өлкәләрдә, үзебезнең мәчетләрдә дә шулай булырга тиеш һәм ул вагаз белән генә булып калырга тиеш. Ул безнең милли тормыш булырга тиеш. Телне тәрҗемә итү буенча бу хактан да зур сорауларның берсе. Бүген шундый күп яңа сүзләр керә, әгәр дә без профессионал яктан тәрҗемә ясамасак, без әгәр дә менә иртә белән чыккан сүзгә татарча тәрҗемә бирмәсәк, халык аны үзенчә әйтә дә һәм шул кеш калачак. Шуңа күрә бу безнең өчен бик кирәк. Без апрель башына хәтле бөтен өлкәләрдә очрашып, тәкъдимнәрне җыябыз. Эшчән төркүләр безнең эшчеләр апрель-май һәм 13-14 июньдә безнең дин әгъзалары форумлары була һәм 15 июньдә изге Болгар җыенда без халкыбызга бу проектны бирәбез. Аннары инде августка хәтле моны халкыбызга күрсәтеп, 30 август каршында кабул итәргә тырышабыз һәм аның белән бергә инде стратегия белән бездә булырга тиеш юл карталарда. Татарстандагы һәм җаваплы оешмаларда шул исәптән муниципаль бердәмлекләрдә финанс чыгымнары күрсәткән эш планнары булдыру. Хактан да безнең бюджет ягында муниципальдә дә, Россиянең өлкәләрендә дә, Татарстанда да, федеральдә милли тормышны алып бару өчен бюджет бар, без аның сыйфатын гына күрергә тиешбез. Әйтәсем килә инде, иң мөһиме татар халкының битараф булмасы. Әгәр дә без менә шу эскиз буенча үзебезнең тәкъдимнәрне, шелтәләрне җибәреп бергә булсак, без хактан да дөрес юнәлештә барабыз һәм бу документ дөрес кабул итәчәк. Теләкләр дигәндә инде бу безнең соңгы слайд. Бүтән булган теләкләрне безнең Татар конгрессы сайтында да алырга була, бүтән җиргә дә җибәрергә була, телефоннар, электронный адреслар белән. Безнең төп менә бүгенге көндәге сезнең инде үтенеш. Без монда бу районына һәм шәһәренә якын тирәдәге районда активны чакырдык. Монда төрле эшләр буенча эшчеләребез, хезмәттәшләребез тора. Шуңа күрә иң беренче безнең үзебезнең аңлау, кайткачтан гаиләләрдә, туганнарда, коллегалар белән, эшләр белән аңлау, татар халкын аңлату, алардан инде тәкъдим көтү һәм иң беренче сездән. Шуңа күрә менә бу без очрашуны шуңа да оештырабыз инде. Шуңа әйтәм, проект без өстеннән эшлибез. Һәрбер тәкъдим, һәрбер шелтә безнең өчен монда бик файдалы булачак һәм үз урынында. Иң мөһиме битараф булмау. Шуңа күрә инде без 30 август алдыннан республик көннән алдыннан моны алганнан соң без бу документны Милли шура җыелышында кабул итәбез һәм инде без моны үзебезнең җитәкчеләргә җибәрәбез. Бөтен дөнья татар конгрессында шушы татар халкының үсеш стратегиясын кабул иттек һәм хөкүмәт, дәүләт советы ягыннан законнар, карарлар аша тормышка ашырырга ярдәм сорап бердәм булып, чөнки монда татар халкы дигәндә, гаилә дигәндә, бердән бергәләп торулар дигәндә бөтенесе дәүләт белән бергә эшләнә. Әгәр дә теге мәхәббәт ике яклы булмаса, безгә авыр булачак. Хактан да татар кешесе үз эшен эшләргә тиеш, дәүләт татар кешесе аны эшләр өчен аңа уңай шартлар тудырырга тиеш. Шуңа күрә менә шушы эшләрне эшлибез.